18 октябрь көнне район үзәк хастаханәсендә төбәк ара клиник диагностика үзәгенең табиб-хирургы катнашында планлы операция ясалды. Хәзер Саба районы үзәк хастаханәсе белән төбәк ара клиник диагностика үзәге табиблары кураторлык итә. Катлаулы операция таләп ителүче пациентлар да район табиблары юлламасы буенча МКДЦга озатылачак. 2 сәгатьләп барган операция барышын безнең иҗат төркеме дә төшерде. Өлгән яшьтәге пациентка операцияны төбәк ара клиник диагностик үзәгенең табиб-хирургы, хирургия бүлеге мөдире Рөстәм Зимагулов белән Саба районының югары категорияле табиб-хирургы Ирек Юсупов лапароскопия алымы белән ясады. Бу эштә операция ясарга ярдәм итүче шәфкать туташы Рушания Шакирова, анестезиолог Марат Салимов, аның шәфкать туташы Илсияр Әхтәмова һәм кеше медицина хезмәткәре Лилия Әхмәтшиналар да катнашты. Сегодняшний мастер-класс посвящен в исполнении приказа министра здравоохранения по созданию объединений в рамках курируемых районов. Одни из задач этого приказа – это обмен опытом, повышение профессионального уровня медработников на местах. Это будет не единичный случай, это будет систематическая работа, работа с нашими курируемыми районами, а именно межрегионального клинико-диагностического центра, при непосредственном участии нашего генерального директора Рустема Ильича Хайруллина по дальнейшей этой работе. Цель этих мастер-классов для того, чтобы местное население получило же такую квалифицированную специализированную помощь на местах. Для этого все есть, врачи работают, и наша задача передать наш опыт. Это приказ создан еще в 2020 году, и в апреле этого года приказ обновлен. Здесь уже согласно новому приказу пациентов с курируемых районов, сложных пациентов, мы забираем на себя. Да? В МКДЦ, да. Әле бундай практика булдымы Саба районында? Сезгә килүче пациентлар булдымы МКДЦга? Болды, конечно, да. В плановом порядке, в неотложном порядке, ларкелеранда пациентлар безгә. Центр оказывает общую помощь сердечно-сосудистой хирургии, то есть пациенты и кардиологического профиля, и сосудистого профиля, неврологического профиля. То есть весь спектр наш центр оказывает. Саба үзәк хастаханәсенең хирургия бүлегендә 3 табиб, 2 операция, 3 урынга исәпләнгән реанимация бүлмәсе бар. Операциянең күпчелеге бүсергә, аппендикска, ут куыгына һәм ашказан асты безенә ясала. Консультация ясала телемедицина форматында, ягъни теге шыбыкның ягында специалист белән хәбәрләшенә, бөтен нәрсә аңлатыла. Аннан соң инде кирәк булса пациент транспортабельный булса или безнең условиядә эшләп булмаса больной озатыла төрле больницаларга дип төрле шир белән төрле больница була инде. Хәзерге моментта менә хирургия буенча инде без только МКДЦ белән инде хәл итәбез инде. Ирек Юсупов хирургия бүлегендә 1995 елдан бирле эшли. Ул югары квалификацияле табиб. Операцияны атнаның һәр көнендә диярлек ясый. Әлегесе 2 сәгатьләп барды һәм уңышлы үтте. Без пациент белән икенче көнне аралаштык. Байлар Сабасында яшәүче Диләфрүз апа Димөхәммәтованы ут куыгы 6 еллап борчыган. Хәзер аның хәле яхшы. Һәр җөмләсе табибларга рәхмәт әйтеп тамамлана. Врачларга барысына да биректе Ирек Харисовичинде рәхмәт яусын. Бик тырышып мине операция ясарга алынды инде. Бик удачный чыгар дип уйлыйм инде. Алла берсә бик зур рәхмәт инде. Мине уткугында аташ хайраннан борчый инде. Зурайды инде ул хәзер зурайган. Миңа ясап курыкма идез. Ясап карыйбыз дип әйттеләр инде. Шул рәхмәт Ирек Харисовичка бик зур рәхмәт. Монда кызларның барысына бик зур рәхмәт инде. Сәламәтлек саклау өлкәсендә пациентларның исән-сау булуы иң мөһиме. Ә ул шушы табиблар, шәфкать туташлары кулында. Алда булачак һәр операция уңышлы, пациентлар сәламәт булсын.